Bilmenek biz bağlasak da икәү туган икән дә, тап булышак әй хугыштык, танау канап бөткәнсе. Дуамалы хатын ашкан, унан ихлас юк кеше, ярдәмсел һәм туган йәнле, Әлфир агай мише. Атаннан кергән укыйныр, үзелә хәзер атай, авыр йөк машинаһында себер юлдарын тапай. Дуамалы хатын ашкан, унан ихлас юк кеше, ярдәмсел һәм туган йәнле, Әлфир агайым ише. Кайзагына йөрү әле, бирешмәй улагайым, һинең арттан тура басып, мин дә ихлас атлайым. Дуамалы хатын ашкан, унан ихлас юк кеше, ярдәмсел һәм